Yaş iskentişirsizmi siz hanım? Bugün kuzunuz yaşlanıp duran. Sayın pişiremiz. Şimdi мен обязательно мәшікке кіремін, обязательно бір нәрселер қазандықта болмасын кірмеймін. Қазақ обязательно енді оқып Нәрсе дегенге аласыз siz hanım? Әйбәткенә сүзләр үлә. Әйбәткенә. Siz hanım герой буларасына білем. Siz hanım ғади кіші буларак білесіне. Нендей кіші дейсіз? Нендей кіші, бик скромный, бик благородный, тыныш, кішіге өзінің әйтергә заботой. Кайгыларын бір қойшын кішіге не передавал, не загружал меня. Просто обязательно кшинда. Если я шлимде, обязательно шли улышны. Мимо барарга кирек, вот мим барам. Опоздать не могу. Но это уже в крови. Ул безнең Кукмара ягыннан чыккан бит. Кукмарадан Верхний ягына еш кайтайбыз. Ну, яшь булмады инде последние годы. Шул бәйрәмләргә, 9 майларга чакыралар иде. Уларга кайта иде. Булай зиратка кайта идек инде без обязательно бергә. Обязательно җәйгәне вакытында. Әтисе турында сөйләмәйдем, аның әтисе дә сугышта үлгән бит. Ну да, сөйләде, инде статьялар да бар, нәрсә бар. Нәрсә сөйләмәде. Bütün mesajlar, bir minut tarafı yaratmaydı. До последнего часа aytaydı. Мен hamon должен двигаться, hamon meni ishlarga тиеш. Boshqa pishirishga u menga не разрешал. O'zi pishiraydi. Menga yo'q. Men o'zim turarga тиеш, men